Бүгін жымға 21 июнь эфирда Саба Дұқынары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясында сізді мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хайырлы кеш. Бүгін біздің шығарылышта. WorldSkills 2019 флагы Саба-Сабан туйын иңләді. 14 яшы тулған мәктәп оқушыларын жәйге шырда ішке орнаштыру республика программасы районда нәтижелі ғәмәлгә ашырыла. Бойлар Сабасы үзәгендәге билгесіз солдат һәйкәле бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылап яңартыла. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Быелгы җәй ахыры, ягъни август айы республикабыз өчен олуг вакыйга белән тарихка кирип калачак. 22 августтан 27-сенә хәтле Татарстан башкаласы Казан шәһәрендә һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты үтәчәк. WorldSkills исеме белән аталучы бу ярыш эшче кул һөнәрләрен кылачлый. Аларга дан җырлый. Саба-Сабан туенда бар халыкның көчле алкышлары астында районыбыз чемпионатның флагын кабул итеп алды. Безнең беренче хәбәр. Сабантуйлар заман белән бергә атлый, Сабантуйлар яңалыкны яклый. Саба муниципаль районы халкы бүген милли бәйрәмендә сценарийның кискен борылышын зур алкышлар белән кабул итте. Әлеге мизгелләрдә Саба-Сабан туйының иң күңелле тантаналы өлеше килеп җитте. Саба-Сабан туйы мәйданына WorldSkills 2019 дөнья чемпионатының әлеме килеп керә. Ул 2017 елның 21 октябрендә Сочи шәһәреннән эстафетага чыгып киткән иде. Инде бүгенге көнгә шушы әлем дөньяның 20 илендә һәм Россияның 24 регионында буларга өлгерде. Ә бүген менә шушы мизгелләрдә ул хәзер Саба-Сабан туйы мәйданына килеп керә әйткәнемчә. Сабалар WorldSkills әлемен зур шатлыклар белән, сөенечләр белән каршы ала. Без эшче һөнәрләргә дан җырлыйбыз. Эшче һөнәрләр яшәсен, халык эшле булсын. Эшле булса халык ашлы була. Бәйрәм белән сезне. Мәйданга тантаналы шартларда WorldSkills флагы үтте. Аны озата килүчеләр һәм районыбызның төрле һөнәрләр вәкилләре көчле кул чабулар астында мәйдан әйләнде. Булачак һөнәрне сайлау ул һәр кеше тормышында җитди һәм мөһим адым. Бигрәк тә яшь буын алдында әзерлек һәм белем уйлануга вакыт таләп итә торган, җиңел фикерләргә түзми торган адым. Киләчәк тормышта нәкъ менә һөнәр сайлауга бәйле. Эшче һөнәре дәрәҗәле һөнәр. Ул үзенең әһәмиятен акрын, әмма дөрес торгыза. Эшче классның хезмәт шартлары һәм түләүләре тагын да лаеклы дәрәҗәгә күтәрелеп килә. Совет чорындагы кебек эшче кешегә булган хөрмәткә ирешеп киләбез. Эшче һөнәренең әһәмияте күпкә артты. Район башлыгы Рәис Миннеханов сүз алгач иң элек шуларга басым ясады. Һөнәрсез көн күрмәс. Инде безнең районыбызда да моның буенча зур эшләребез бара. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдән шушы һөнәрне өйрәтүдә һөнәрле булган кеше ул бай. Республикабызда, Россиядә, инде үзебезнең Саба районыбызда да киләчәге өметебез зурдан. Һөнәрле кешене зур итү көннән-көн арта, һөнәрле булды, син бай булды. Инде бүген безнең шушы Сабантуйыбызда шушы эстафетаның флагы узуы ул безгә бик зур. Шушы бәйрәмнең зурлауы һәм инде эстафетаның шуннан үзебездән узуы һәм инде бөтенебез белән шунда катнашуыбыз ул зур мизгел. Киләчәктә дә без бердәм матур яшәргә язсын иде. 2017 елның октябрендә Абу-Дабида дөнья чемпионатының ябылу тантанасында Россия Федерациясы делегациясына WorldSkills флагын тантаналы рәвештә тапшыру була. Шул вакыттан WorldSkills хәрәкәте тарихында беренче тапкыр WorldSkills Казан 2019 оештыру комитеты уникаль проектны WorldSkills флагы эстафетасын гамәлгә ашыра башлады. 24 майда Казанда WorldSkills Россия 7-нче милли чемпионаты финалының ябылу тантанасында эстафетаның республика этабына старт бирелде. Ул Татарстан Республикасының 43 муниципаль районы һәм 2 шәһәр округлары буенча узачак. Саба халкы барыгызны да шушы бәйрәмнәребез белән котлыйбыз. Менә бүген без үзебезнең флаг WorldSkills флагын алып килдек. WorldSkills инде ул эшче һөнәрләрнең дөнья чемпионатына әзерлек чараларында башкарыла. Менә бүген без 15-нче районга килдек. Аның безнең
Безнең әле 43 район һәм 2 шәһәр округында безнең иң беренче башлап киткәндә ул Нижнекамскидан, анда химиклар көнендә чыгыш ясадык. Һәм әкрен-әкрен генә шулай 15нче точканы барып, менә иртәгә Болгрга барабыз. Шуңар күрә шушы эшче һөнәрләрнең сыйфатын күтәреп, эшче һөнәрләргә кызыксыну уятсак, безнең өчен зур бәхет була. Шушы эшче һөнәрләрне укулары бөтенесе әйбәт барып чыксын иде. Халыкка инде телебез саулык, сәламәтлек булып, исән-сау гына эшләсеннәр, исән-сау гына хезмәт итсеннәр илебез өчен, һәм тыныч тормыш теләп калабыз. Тантаналы тарихи мизгелләр. WorldSkills Казан 2019 флагын көчле алкышлар белән мактаулы кунакларыбыз кулларыннан кулларына алыштылар. Район башлыгы Рәис Миннеханов аны горурлык белән үз кулына кабул итеп алды һәм район гербын аңа беркетте. Бу WorldSkills Казан 2019 45нче чемпионаты флагының Татарстан Республикасы Саба муниципаль районында булуын аңлатучы төп билге. Без үз чиратыбызда эстафетаны Кукмара районына тапшырдык. Менә шулай сәяхәт итеп ул август аенда чемпионатның ачылышына Казанга кайтып җитәргә тиеш. Эшче һөнәргә хөрмәт тәрбияләүне балаларда кече яшьтән үк башларга кирәк. Бу нисбәттән безнең районда ел башыннан бакча балалары өчен бала һөнәр проекты старт алды. Ә менә 14 яше тулган укучыларны җәйге чорда төрле оешмаларда эшләтү республика программасы һәм ул дистә еллар дәвамында гамәлгә ашырылып килә. Бу җәйдә районның күпме егет кызы кайларга урнашып, үзләрен нинди һөнәрләрдә сыный. Тулырак алдагы сюжетта. Балаларга кичи яшьтән үк хезмәт тәрбиясе бирү хәзерге чорда бик кискен тора. Шул ук вакытта гаджетларга бәйлелек арта бара. Саба районында исә бу хакта сөйләп кенә калмыйлар, максатчан эш тә алып баралар. Берничә ел инде 14 яшьтән 18 яшькә кадәрге мәктәп укучылары җәйге каникул чорында эш белән тәэмин ителәләр. Районда эшләп килүче төрле оешма предприятиеләрдә хезмәт куеп, алар төрле һөнәрләр белән танышалар, үзләрен төрле өлкәләрдә сынап карыйлар ди Саба районы халыкны эш белән тәэмин итү үзәге җитәкчесе Данис Габдрахманов. Безнең бу программа Саба районында беренче елдан гына эшләнми, 2011 елдан бирле эшләп килә. Аңышта эшләгән, ләкин 2011 елдан хакимият башлыгының карары нигезендә Саба районындагы 14 яшьтән 18 яшькә балалар 100% бер ай булса да җәйге каникул көннәрендә безнең производствода эшлиләр. Оешма предприятиеләрдә бу традиция бара. Без аны хезмәт тәрбиясе ягыннан балаларны эшкә тарту, Саба районындагы булган предприятие һәм оешмаларда нинди хезмәт бар һәм анда нинди кешеләр эшли, һәм анда эшләгәндә нинди квалификация һәм белем бирә икәнен күрергә һәм аңларга зур тәҗрибә һәм бик матур шушындый традиция дип кабул итәбез. Аның сораулары күп. Балаларны эшләткәндә ничек була, нәрсә була дип. Беренче чиратта моның авырлыгы төшә эш бирүче оешма һәм предприятиеләр өстенә. Чөнки баланы эшкә алганда бүгенге көндә кирәк аны оформлять итәргә зур эшчеләр шикелле. Өлкән кешеләр шикелле. Аларга трудовой ачыла, трудовой книжка язылган эшләгән специалисты буенча язма кертелә. Шуңа күрә балага җавап бирү, бала өчен бүгенге көндә таләпләр зур. Бик теләп алабыз дип торалар дип әйтсәм дөрес тә булмас иде, ләкин районда барган шушы балаларга хезмәт тәрбиясе бирү политикасын эш бирүчеләр дөрес аңлыйлар һәм без аны комиссия белән бүләбез. Ул бүленгән бала һәрбер оешмага 5-10 бала турыга килергә мөмкин, шуңа күрә ул әйберләр карала, ләкин эш бирүчеләр тарафыннан хәзер әйтәсем килә, андый резкий миңа бала кирәк түгел дип әйтүче оешмалар юк. Хәзерге вакытта хезмәт кагыйдәләре бик кырыс. Укучы балаларны эшкә алган оешма җитәкчеләренә бик зур җаваплылык йөкләнә. Документларны тәртиптә алып барудан башлап, хезмәт куркынычсызлыгы, эш сәгатьләре санын саклау да төп таләп итеп куела. Эш урыннары буенча мин әйтмәсәм бик кысынкы дип, бүгенге көндә 600 бала безнең. Исәпкә алсак, 2014 елда 1000 бала эшләттек без. Шуңа күрә менә балалар саны кимегәнгә карап безнең программаның да теге катнашучылар кимеп бара. Шуңа күрә мин әйтерем кайсы бала эшара эшли. Әтиәнисен дә теләге шулай, теге эш булса эшләтер идек дигән. Шуңа күрә кайсы бала бер ай белән чикләнә. Без аларны теге бисе эшә дип мактап, икенчесен теге бер ай эшә дип кенә яманларга җыймыйбыз. Һәрбер кеше, һәрбер гаилә моңа үз теләге белән катнаша, үзе ничә ай эшләсен
хәл итә. Шуңа күрә безнең һәрбер оешмага программа нигезендә бүлеп биргән квота бар. Шушы вакытлыча 18 яшы тулмаган балаларны 14 яшьтән 16 яшькә хәтле категория барында, 16 яшьтән 18 яшькә хәтле категория. Эш сәгатьләре безнең закон нигезендә яшьләренә бәйле рәвештә, 14 яшьтән 16 яшькә хәтле балалар безнең 4 сәгатьтән артык көнгә эшләргә тиеш түгел. 16 яшьтән 18 яшькә хәтле балаларның эш сәгате, тулы эш сәгате 6 сәгатьне тәшкил итә. Шуның нигезендә менә без балаларны эшләтәбез һәм оешма предприятиеләр аларга түлиләр. Үзебезнең яктан инде шушы Үч яклы безнең договор төзелә, предприятие, бала һәм оешма һәм без шушы договор нигезендә без дәүләтнең кызыксындыру чарасы буларак материал ярдәм күрсәтәбез. Бүгенге көндә 1500 сум. Шуңа инде безнең әйтәсе килә, зур акча булмаса да, эшә эшләсәң 4500 акча керә кешегә. Инде ул дагы дәүләтнең шушы балаларның хезмәткә тарту һәм хезмәт тәрбиясенә чакыруга бер этәргеч булып тора һәм кызыксындыру чарасы булып тора дип әйтәсе килә. Әдилә Гатиятуллина быел Саба гимназиясының 8-нче сыйныфын тәмамлаган һәм каникул башлану белән Байлар Сабасының Әллүки балалар бакчасында эшли башлаган. Әдилә бик тә канәгать, коллективны да, балаларны да бик яраткан. Үзенә йөкләнгән вазифаларны да бик теләп башкара. Кер үтүкле, тузан сөртә, һәр җирдә тәртип булсын дип тырыша. Без башта шурнарын сайладык инде. Миңа урын калмас дип курыккан идем. Аннан соң документлар җыйганда ни булыр инде, әйберләр, копиялар җыйдык. Медосмотр иттек. Аннан соң мине әйбәтләп каршы алдылар. Мин кердем беренче көннән эшли башладым. Башта мине җәй көне чакырдылар, аңлаттылар нәрсә эшлисен. Аннан соң эшли башладым. Беренче көн өйрәтү генә булды. Мин 8нче ярттан 12нче яртта хәтлек эшлим. Килүгә үк мин прачечныйда булышам, үтеклим, җыештырам, тузан сөртәм, аннан соң өйдән җыуам. Әллүки балалар бакчасында һәр айны укучылар эшләячәк. Биредә алар өчен бүтән шартлар тудырылган ди Әллүки балалар бакчасының өлкән тәрбиячесе Эльвира Сабирова. Быел җәйге каникул чорында биредә 8 бала эшләячәк. Июнь айында 2 мәктәп укучысы эшкә алынды. Алар безнең җыештыручы һәм костелянчы вазифаларын башкаралар. Июль айында безнең яңадан 2 бала һәм август айында 4 бала эшкә алыначак. 14 яшьтән өлкәнрәк булган балалар эшли бездә. Без алар башкара алырлык эшләрне бирәбез. Кеше тәрбияче вазифасын, костелянчы һәм җыештыручы вазифаларын алар башкаралар. Бүгенге көндә безнең бакчада 6 группа эшли. 153 бала йөри балалар бакчасына. Эш сәгате 14 яшьтән өлкәнрәкләргә 4 сәгать, 16 яшьтән өлкәнрәкләргә 5 сәгать. Җәйнең беренче ае узып та бара. Бер ай дәвамында оешма учреждениеләрдә эшләгән укучылар хезмәт хакларында алып караячаклар дигән сүз. Укучы бала өчен ул зур сөенеч, гаиләгә исә сизелерлек матди ярдәм булачак. Ә беренче хезмәт күнекмәләре тормышта һәр вакытта да кирәк була. Кимчелекле, әмма кимсетелгән булырга тиеш түгел. Районыбызда эшләп килүче Бөтен Россия Сукырлар җәмгыятенең Саба җирле оешмасы шундый шигар белән эшли. Әмма бу һәр очракта да тормышка ашырылмый. Нәрсә, кайдан, кайчан сорауларының барысына да җавапларны алар үзләренең 9 айлык эш нәтиҗәләренә багышланган хисап конференциясендә эзләделәр. Безнең хәбәр. Бөтен Россия Сукырлар җәмгыятенең Саба җирле оешмасы Күкмара, Теләче, Саба районнарының күрмәүче инвалидларын берләштерә. Андый кимчелекле кешеләребез биредә үз хокукларын яклап, реабилитация курсларын җайга салып, төрле спорт чараларында катнашу юлламалары алып, үз эшчәнлекләрен көйләп алып баралар. Безнең оешмада барлыгы 3 районга 333 инвалид, күз буенча инвалид эшләгән булып тора. Бүген конференцияга чакырылган делегатларның саны 20. Шулай ук актив рәвештә мероприятиеларда катнаша торган спортсменнарны да чакырдык, юбилейларны да чакырдык, аларны да котлап үтәсебез килә. Еллык эш дәверендә инде безнең әллә нинди зур эшләр башкарылмады. Бүтән төр инвалидлар белән узырыла торган ярышларда безнең членнарыбыз да, спортсменнарыбыз да ел әйләнәсендә катнашып киләләр. Көндәлек эш мәшәкатьләре белән генә түгел, тормышка яраклашып, заман белән янәшә атлап эшчәнлекне алып бару мөһим. Һәм менә бу җәмгыятьтә әгъза булып торучыларның барысы да үз проблемаларын, килеп туган мәсьәләләрнең чишелеш юлларын эзләп, турыдан-туры башта
бирегә мөрәҗәгать итә. Рәис Рәмзия Галимова үз чиратында аларның барысында тиешле урында утыручы җитәкчеләребезгә ишеттерергә тырыша. Бездә учетта торучыларның проблемалары бетеп тормый инде. Алар бит инвалид булгач менә социальный мәсьәләләр турында мөрәҗәгать итәләр. Менә бүгенге конференцияга безнең Иштуган поселогыннан бистәсеннән Никитина Галя беренче группа инвалид инде ул, миңа обращаться итте инде ул. Рәмзия апа өйне ремонтлыйсы бар иде, безгә льготный кредит алып буламы дигән сорауны бирде. Менә бу сорауны инде мин бүген хакимияттән җитәкчеләр булса, шул җитәкчеләргә бирергә җыенам инде. Нәрсә дип әйтерләр? Бу сорау якын көннәрдә район гәҗитенең сорау-җавап рубрикасында урын алып, тиешле җавабын алачак. 9 айлык эшчәнлеккә хисап ясаганда Рәмзия Галимова барлык нечкәлекләргә аерым тукталды. Эшләнгән һәр эшкә анализ бирде. Аны иң шатландырганы монда исәптә торучы һәркемнең дә оешма тормышында актив катнашуы. Мин сукыр дип кимсенеп яшәүчеләр юк монда. Күпләрне көнләштерерлек актив тормыш белән яшиләр. Мәсәлән, Бойлар сабасыннан Фәния Шәмсетдинова 4нче сыйныфта укыган вакытта күзенә әйбер төтелеп, бер күзе белән сукыр кала. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда. Ләкин ял иткәне генә юк. Ярышлардан кайтып керми. Шахмат шашканы айруча үз итә. Рәмзия ханымга да рәхмәтләре шиксез. Һәрберебезнең күңеленә юл таба белә ди. Менә һәрбер катнашкан яшьтән алып олы яшькә кадәр бөтен кешеләрне котлап, аларның күңелен күрә белә ул менә. Рәхмәт аңа. Андый нәрсәне күргәчтән бөтен кешенең йөрисе килә, аралашасы килә, спорт ярышларына да катнашам. Мин үзем бөтен җирдә йөрим, мәчеткә дә йөрим, спорт ярышына да йөрим, Сөембикә клубына да йөрим. Анда да теге ветераннар нинди катнашып, башлаткыч тапшыруында беренче урынны алдым. Күп китап укыгач, элек укыган китаплар булгачтан теге күп аралашам. Бөтен кешене почти беләм. Белгәч миңа рәхәт инде. Монда да кеше белән аралашып кайтам бик әйбәт монда. Бойлар сабасыннан Лилия Мөхәммәтҗанованың тумыштан бер күзе күрми. Ул язмышның бу сынавы белән күптән килешкән. Бер күз аңа актив тормыш белән яшәргә һич кенә дә комачау итми. Әлеге оешмада 5нче елымны учетта торам. Хәзер шушы оешмада тарафыннан үткәрелгән күп кенә спорт ярышларында катнашырга тырышам. Үземнең яраткан спорт түрі өстәл теннисы буенча катнашам инде күбесенчә. Узган ел инвалидлар декадасы кысаларында үткәрелгән, шушы сукырлар һәм начар күрүчеләр арасында үткәрелгән өстәл теннисы ярышында 2нче урын алдым. Әле менә күптән түгел Татарстан Республикасының Сукырлар җәмгыяте тарафыннан үткәрелгән яшьләр форумыннан кайттым. Анда 3нче елымны катнашам. Киләсе елга менә 10нчы мәртәбә үткәреләчәк юбилейный форумда инде чакырып калдылар. Яшьләр недәген әлеге оешмага тартылырга чакырыр идем. Чөнки яшьләр форумын ел саен үткәреп киләләр. Менә бит инде Сукырлар оешмасы елга бер мәртәбә генә җыелдым да бетте түгел. Төрле үзеңнең менә проблемаларың булса, аларны уртага салып сөйләшеп, төрле социаль яклау идарәләре, бер төрле оешмалар белән бергә бер рәттән ул проблемаларны шишеп, әлеге җәмгыять белән бергә эшләргә кирәк дип уйлыйм инде. Тормыштан бер күз күрмәсә дә, бу тормышта мине Саба халкының күпчелеге белә. Шунлыктан күзнең бер күзнең күрмәве миңа бу тормышта югалып калырга ирек бирми дип әйтәсем килә. Мен үземдәген югалып калмаска тырышам. Һәр вакыт алга атларга, һәр вакыт нинди дә бер яңалык эзләргә, актив булырга, позитив булырга тырышам һәм үземнең танышларымны, үземнең туганнар, дусларны, хезмәттәшләрне бу актив һәм позитив яшәргә өндәргә тырышам. Сукырлар җәмгыяте рәисе менә шундый активларына һәм юбилейларына һәр вакыт игътибар күрсәтергә, аларны бүләкләргә тырыша. Һәм булар артында финанс чыгымнары ятканы көн кебек ачык. Иң күңелне төшергәне Теләче, Кукмара районнары җитәкчелегенең бу җәмгыять эшчәнлегенә бер тиен дә акчалата ярдәм күрсәтмәүләре. Гәрчә аларның биредә йөзләп райондашлары исәптә торса да. Җирле оешма әлегә бары тик Саба хакимияте күрсәткән ярдәм акчалары белән генә үз эшен оештырып алып бара.
22 июнь Россия тарихындағы ең қайғылы күннәрнең берсе. Бөек Ватан сугышы башланган көн. Бу көн хәрби бәрелешләрдә үлгән, фашист коллыгында газапланган, тылда ачлык һәм мохтаҗлыктан вафат булган барча кешене искә төшерә. 1941 елның 22 июнь таңында фашист Германиясы сугыш игълан итмичә Советлар Союзына һөҗүм итә. Бик күп шәһәрләрне утка тота, басып ала. 1418 көн һәм төн барган сугышта илебез 27 миллион кешесен югалта. Ул көннәр бездән ерагая барса да, хәтер исән һәм без аны онытырга да тиеш түгелбез. Ул көннәр үлемсез батырлар турында һәйкәл, обелиск, стеллалар сөйли. Район үзәге байлар сабасындагы иң истәлекле урыннарның берсе Бөек Ватан сугышы каһарманнарын мәңгеләштергән мемориаль комплекс. Бүгенге көндә биредә цикләндерү реставрация эшләре бара. Атна 10 көн элек башланган цикләндерү эшләрен Алабуга шәһәренең Гранд Сервис оешмасы башкара. Һәм бу эш өчен шактый чыгымнар каралган. Ләкин батырларның даны мәңгелек булган кебек, әлеге комплекста киләчәк буыннарга иң кадерле мирас булып күчәргә тиеш. Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расик Хәсәнов цикләндерү эшләренең барышы белән таныштырды. Аның ул ремонт эшләре башланып китте. Моны инде безнең әйтергә кирәк, Алабуга шәһәреннән Podium Grand Service дигән оешма атты. Алар инде менә иске солдат һәйкәленең постаментын сүттеләр һәм нигезен инде основание дип әйтгәндә бетоннан, арматурдан яңаны ясап куйдылар. Менә хәзер алар бу атнада кипсә, икенче атнадан алар аны яңадан заливать итеп основаниесен өстенә хәзер инде алар теге солдат һәйкәлен утырту өчен постаментын үйіп менәшәкләр. Аннары аның өстенә инде безнең бронза солдат басып тора торган була. Безнең инде хәзер таш солдат булмый, бронзадан солдат куярга дип ниятлибез. Моның инде барлык эшләре буенча дагы конкурслар объявить ителде. Конкурста инде әйткәнемчә Алабуга Гранд Сервисы отты. Гранд Сервис ул инде где-то 1,6 миллион 700 суммасы. Менә шуңа күрә алар бу эшне әйбәт кенә башлап җибәрделәр. Алга таба дагы монда үзгәрешләр хайран булачак. Хәзер моны сөйләп бетереп кенә булырлык түгел. Яңартып, ремонтлап бетергәч, сентябрь айларында без моны тулаем матур кыяфәттә күрербез дигән өметтә кала. Моның бу основаниянең аскы эшләрен, ремонтларын без башкарырга булдык местный бюджеттан. Өстәге 3 метрлык солдат булачак инде бронза. Бу инде халыктан җыелып алган акча, самофинансирование акчасына 3 миллион. Шуңа без һәйкәлләр ремонтына менә шушының 4 төрле эш инде безнең. Юллар, күпер салу, күпер ремонтлау, и менә шушы 4-нчесе памятникны ремонтлау. Менә шул 3 миллионны гол шул халыктан җыеп алган акча хисабына булачак солдат һәйкәле. Моның инде күрәбез 4 геройның дагы бешләрен иттек, алдык. Моның мрамор түгел, икенче хәзер граниттан, икенче төрле төстәрәк булачак булар. Мрамор инде күргәнегезчә тузды. Основание серләр инде яңгырлар үтеп бик яраксыз хәлгә килгән. Шунлыктан биек җиңүнең 75 еллыгына без 1 ел алдан аяк киенә башлап, менә шушындый ремонт эшләре башкарырга дигән өметләр баглап, моны тәмамларбыз дигән өметтә каласы килә сентябрь айларында. Алар ана кара гранит, без аны 1-8 ел элек кара граниттан матур иттереп, где-то 600 меңлек эш башкарган инде 1-8 ел элек. Бу гранитлар булар итальянский гранит, буларга бер нәрсә дә булмый. Список шул килеш, әгәр дә килеп әйтүчеләр юк, килеп әйткән кешеләрнең без списокларын өстәп яздырдык. Менә шушы список белән әгәр дә килеп әйтүчеләр булса язылачак. Ну, пока бу көнгә кадәр список өстәлү дәрәҗәсендә түгел, әйтүче, нитүче юк. Шуңа күрә кара гранит ул төсендә югалтмый, потому что ул итальянский гранит, бик кыйбатлы гранитлардан тора. Шуңа күрә алар үз урыннарында матур иттереп, яңадан беркетелеп, шул аның кара гранитсында була, шундыйрак төстә булачак. Тегеләре мрамор булмый, гранит була.
вес граниттан гына булачак инде бу. 1941-1945 еллардағы Бейік Ватан соғышында жеңу бик көп көш сарыф етіп, зор юғалтулар аша келді. Соғыш алып келген қасіретіні бейелеу мөмкин түгілді. Саба туған яғны Ирену музейі жетекшісі Венера Сәйетова. Әрбіріміз білгенше 22 июнь күні ол соғыш башланған хәтер күні біздің. Енді біздің бойлар сабасына келгенде енді біздің бойлар сабасында тыл ветерандарына 70 жылдыққа стыла ашылды. Өзі біздің енді бойлар сабасында мемориал комплекс ішләп келді. Қазіргі күнде түзіклендіру ішлері баранда. Ол енді 1967 жылда ашылған бұла. 95 жылларда ол тулыландыра бюстлар білән, біздің Советлар Союзы геройларының бюстлары білән. Бүгінгі күнде аны түзіклендіру ішлері бара. Білгенімізше, біздің енді Соба районы білән, Тілеші районы білән бірге алсақ 12 мың кіші соғышқа кете, шуның хәтер китабы бойынша 6330-ы кері әйленіп қайтмай. Енді Соба районын ғана алсақ 8427 кіші соғышқа кете, шуның 4900-ден артығы кері әйленіп қайтмай. Бойлар сабасына туры келгенде, біздің 453 кіші соғышқа кете, хабарсыз юғала хәлек була 251 кіші. Әлбәттә инде соғыш турында сөйләгәндә инде жайлыгына сөйләгән шикелле булабыз. Инде без 1941 елда соғыш башлана, 45тә бетә, майдан герой матур булып кайталар дип, әмма инде соғышка килгәндә бик куркыныч. Ул инде һәрбер гаиләгә, һәрберебезнең шул шурда яшәгән һәрбер кешегә туры килә. Кемнеңдер улы, кемнеңдер әтисе, кемнеңдер бердән-бер абыйлары соғышқа кетіп юғалалар. Бейік Ватан соғышы илебез тарихындағы ең қорқыныш соғыш башланғанға быйыл 78 ел бола. Андан соң йөзләрчә җимерелгән шәһәрләр һәм миллионнарча кимсетелгән, рәнҗетелгән язмышлар һәм ятимнәр калды. Шуларның берсе Сабабаш авылында яшәүче Ришат абый Шәфигуллин. 3 абыйсы Шәрифулла, Габделкавый, Хөрмәтулла сугышта каләк булалар. Ярый әле авылда аларның исемнәрен мәңгеләштергән обелиск бар дип сөенә ул. Безнең өйдән инде минем менә бер туган 3 абыем китә сугышка. Алар ишешедә үлеп калалар. Әтием карт булу сәбәпле аны ул вакытта алмыйлар, әти ала инде. 3 абыемның берсе өйләнгән була. Анысының 2 баласы калды торы шулай. Ятим калдылар инде. Мин үзем сугыш башланган вакытта 7 яшьтәйем инде. Туганы Мөдәррис абый Якупов та бу көннәрдә үзенең якыннарын искә ала. Минем әти үзе 41 елда сугышка китә. Якупов Юсуп дигән кеше инде улымы, Килдебәг авылыннан. 44 елга кадәр итә уланда яраланып госпитальгә һәм 2 култык таягы белән аны итәләр, комиссар итәләр дип әйтәм, сугышка яралды хәлдә әйтми, шулай соғышта катнашкан минем әтием бул инде. Саба районында һәйкәлләрне гел яңартып торалар, булдырып торалар. Күп җирдә менә әле яңа обелисклар ачып торалар дип әйтәм инде. Күп җирләрдә менә Сабаныкындагын яңарталар хәзерме? Бик әйбәт күренеш бу. Бик әйбәт күренеш. Менә данишимдә шайтырып яңарту эшләре барсыннар инде. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне гомерләрен фашизмга каршы көрәшкә биргән совет кешеләренең батырлыгын, ныклыгын һәм түземлелеген чагылдыра ди Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хәсәнов һәм үз гаиләләрен мисалга китерә. Минем әти ягыннан да, әни ягыннан да бабайлар сугышта катнашканнар. Аларның мин инде теге әни ягыннан бабайны хәтерлим, әти ягыннан бабайны хәтерламыйм. Ансында 57 елда ук мин туганчы вафат булган инде, үлеп киткән Кибәши бабай инде, ансын сөйләгәннәре, сугышта сөйләгәннәрен, аның 4-5 тапкыр биленнән кашканнарын төнлә кул белән ялан куллап теге Калюшкалы проводның астыннан казып чыгып кашканнарын, партизаннар белән Белоруссиядә алар янында булганнарын мәрхүм сөйләп без шаккатып тыңлап торадык без яшь чакта. Ул инде 72 яшында вафат булды, 78 елда, әле безгә ул вакытта 12-13 кенә яши, менә ошол хәтердә уелып калган аның ничек батырлыклары 4-5 тапкыр пленнән качып, иң беренче ул авылдан иң беренче киткән повестка алып, һәм
иң ахырга булып кайткан Аллага шөкер исән сау. Июнь айы табигатьнең шау-шәшәктә чагы. Шушы матурлыкка сокланып, тыныч тормышка куанып, Саба урамнары буйлап солдат атлый. Ул шушы көннәрдә генә армия сафларыннан кайткан Туктар авылы егете Сәйдәш Әскәров. Мин үзем Мәскәү, Подмосковьеда хезмәт иттем. Мәскәүдә техникада эшләдем. Күп командировкаларга йөрдем. Мин армиядә вакытта авылыбызда сугыш кырларында катнашкан бабайларыбызга һәйкәл ачылган. Менә шуны бүген карап кайттым әле. Әйтәсем килә, бик зур рәхмәт. Шул куйган булышкан кешеләргә. 22 июньдә сугыш башланган көн булып билгеләп үтелә. Мин барыбызга да тыныч тормыш телим. Мирное время над головой. Вот. Илләрбез тыныч булсын. Бик Ватан сугышы башланган көнне районда ел сайын күп төрле чаралар үткәрелә һәм аларда балалар да катнаша. Саба гимназиясе укучысы Диләрә Закирова шундый чараларда быел да катнашачак. Ел сайын без 22 июнь көнне центрга төшәбез, шушы бәйрәмне билгеләп үтәбез. Лагерь белән шушы чарага биюләр өйрәнәбез, флешмоблар биебез. Инде дөньябызда сугышлар булмасын иде. Җиңүгә юл бик озын һәм авыр булды. Һәм ул исәпсез-хисапсыз корбаннар бәрабәренә яуланды. Ул шырдагы тарихыбыз хәзер һәйкәлләрдә һәм музейларда саклана. Ярый әле үткәнне киләчәк белән бәйләргә алар бар. Бүгенге Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләр менә шулар иде. Вакыйгаларның нинди бурылыш алуын безнең киләсе атналарда күрерсез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.